Selam sizge isken tam jilinden, selam sizge bәхет gülünden, selam sizge barlık dostlarımdan, selam sizge mыңнар elimden. Min Gülük Avlı Klubu'nun Şişme Folklor Birleşmesi'ne yürüyüşü İdrisova Güzel İlyas kızı. Kazan Federal Üniversitesi'nin Alaboğa İnstitutunda 5. kursta okuyum. Zor ilimnin güzel pışmağı Gülük Avlı'nda tuğanmın. Әтиәниемнең бик яраткан, коңгыр чәчле кызы булганмын. Кичкенәдән тарих, телне сөйдем, укытучы булу олы хыялым. Тырышлыгым ярдәм итәр әле. Бик еракка итә уйларым. Мин Минзәлә Гүзәл 2020 бәйгесендә катнашырга булдым. Әлеге бәйге күңел ачу өчен генә түгел, халкыбызның йөзек, кашы, намусы, киләчәге булган хатын-кызларыбызның yüzün saklap kalu, gırıp adetlerimizni, yolalarımızı kileşek bulunğa jitkirü, dilibizge ihtiramlı münasebet terbiyelew, balalarımızı imanlı itip üstürü maksatı bilen uzdırıla. Kişi her şak ımtılıp yaşay, jingde, yaşarga ımtıla, ham özünün yaşayışı bilen kişilerge bәхет, maturluk tudırıga ımtıla. Bugün biz sizni ilik-ilikten Tatar halkında işlengen, ham hazırgı günde de saklanıp kilgen, estetik özünçəligi bulğan şigu işləmələri bilən tanıştırırız. Ilik-ilikdən qızlar, yigitlər avlaq ülərgə jıyıla turğan bulğan. Yigitlər garmunda oynasa, qızlar jırlı-jırlı şigu şikkən. Kiyevgə şığası qızlar da birnələrin şigib əzirləgənlər. Minder, yurğan tışları, türləmələr, sülgülər, barısı da şigib işlənген. İndi kilim bulup düşkəş də qızlar Saban tuyundan şikken tostumal бүләк итә торган булган. Егетләре хәрби хезмәткә киткәндә, кызлар менә шундый матур шиккән куялыклар белән узатып кала торган булган. Сезгә күрсәткән кул эшләре барысы да күзләренең нурын, кулларының җылысын жәлләмичә Сәрия апа башкарган. Элек-электән татар халкының аш-сулы булып яшәүе юлаларыбызның үтәлүеннән килгән. Туйлар, бәби ашлары, Коръән ашлары, барысы да токмачлы аш, мичтә пешкән икмәк, гөбәдия, шәкшәктән башка узмаган. Мин сезгә бүген татар халкы яратып әзерли торган ризыкларның берсе шәкшәк турында сөйләп китәрмен. Борынгыдан шәкшәк туйга әзерләнә торган булган. Яңа кавышкан парларга шушы төш саныдай күп, озын гомер теләгәннәр. Ә инде аның катырылып ясалышы яшьләрнең бер-берсе белән, туганнары, дуслары, балалары белән тигезлектә бер-берсенә ярдәм итеп, кирәк булып, терәк булып яшәүенә ишарәләгән. Милләтем, Фәнис Яруллин. Эй милләтем, милләтем, байлык тулы келәтем, шул келәткә ачкыч тапсып, туган телне өйрәттең. Келәтең бик хикмәтле, байлыкларың кыйммәтле. Һәр байлыгың үзенә тартып, җилкендерде йөрәкне. Авыр узган юлларым, шуңар моңлы җырларым. Тик җырларым өзелмәде, кысылса да тыннарым. Гасырларның нуры бар, синең йөздә милләтем. Матурларның нуры бар, синең күздә милләтем. Уч тотмадың bir кемгә, булдың олы йөрәкле. Йөз чытмадың bir кемгә, булдың изге теләкле. Эй милләтем, милләтем.